Да, Фәрит Хәбибуллин турында сөйли башлаганда шуны әйтергә телим. Менә ничектер табигать тарафыннан әйтәм бит. Максатчан яшәү аның бөтен максаты, бары бер максаты ул Казанда татар яшь тамашачылар театрын ачу. Ул бик зур вакыйга булды. Менә бит ничә еллар узган, ләкин беркемдә Казанда татар халкы өчен, Казан халкы тамашасы өчен яшьләр театрын ачмаганнар. Ә менә ул чыннан да үзенә шушы театрны ачуны максат итеп куйды. Ул бит әле күчмә театрда эшләп йөри. Нәрсә әйтмәкче булам? Андый кешеләр әлбәттә бик сирәк була. Күп кешеләр инде, күбебез һәрвакыт бер эшләгән урынга, җайлашкан урынга килеп эшли башлыйсың. Ә бу бөтенләй яңадан эшне күтәреп ала. Син уйламаган әйберне. Менә монда бик зур мәгънә ята. Чөнки ул үзендә ниндер ышаныч таба. Ничек кенә булса да мин бу эшне башкарып чыгачакмын дип. Минем үзем аның белән очрашырга туры килде дип әйтә алмыйм. Очрашкан чакларым булды. Чөнки мин уйнаган спектакльләрне карарга килә иде, сәхнә артына керә иде, сөйләшә идек. Мин инде аңлап торыйм, башта уйнарга помещениеләре юк. Репетиция ясарга помещениеләре юк. Гомумән артистлар җыярга мөмкинлеге дә юк хәтле. Менә шундый зур эшкә ничек алынырга мөмкин куркмыйча. Ләкин менә андый кеше була икән. Аптырадым мин аңа. Һәм бер сүзне әйтәсем килә. Әгәр дә шундый кеше булмаган булса, әле Казанда яшьләр театры булмас иде әле. Ачмаслар иде. Менә шуңа күрә ул шундый пробивной кеше булган. Инде бер күңелдә калган әйберне әйтәм. Идея ягыннан ул шул хәтле социализмны, шул хәтле коммунистлар партиясын, шул хәтле хөрмәт итә иде. Хәтта менә сайлауларга чыгып, чыгышлар ясыйдыр. Инде кешеләрне җыйгач, театр эшли башларгач, ул труппаны алып бара нигә? Мәскәүгә. Художественный театрда алар практик үтәләр. Менә уйлап карагыз, менә художественный театрга барып, сөйләшеп, шулай аңлатып, аларда артистларга практика ясап карагыз менә бүген. Алып барыгыз әйдә, күрсәтегез берегез. Алып барыгыз да күрсәтегез артистларга. Менә шулай эшләргә була дип. Ә ул заманда эшләде бит. Шуңа күрә минем күңелдә бер генә тойгы кала. Сәнгатьтә әлбәттә шундый кешеләр булсын күбрәк. Шундый кешеләр булган вакытта гына сәнгатьнең киләчәге бар дип уйлыйсың. Бигрәк тә хәзерге заманда. Әгәр дә чыннан да Фәрит Хәбибуллин күк җитәкчеләр булса гына, татар театрын, татар халкына әз генә кирәклеген аңлатырга була. Әз генә булса да. Ә Фәрит әйтәм бит бөтен язмышын, бөтен тормышын шушы яшьләр театрын торгызуга башлады. Мин инде соңгы елларда алай коммунистлар партияләреннән иләргә бик исем китмәгәч, аңа әйтәдер, нигә инде алай фәлән дип. Менә ул үзенең күңеле белән чыннан да шул патриотик ни белән хисләр белән тәрбияләнгән кеше булып чыкты. Хәтта аның үлеме турында коммунистларның Правда газетасында да язып чыктылар. Инде шуның белән сүзен тәмамлыйм. Урыны җимакта булсын. Әлбәттә, татар театры тарихында Фәрит Хәбибуллин дигән шәхеснең, сәнгать җитәкчесенең исеме озак елларга әле сакланачак.